بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ramazan ayı hadislerin devam etimiz. Hem biz bile bugün Buxari ve Müslim jintığında keltirgan tağın bir sahih hadisni alıp getirbiz. Ramazan ayının soңгы 10 günlüğü ayırım faziletke, ayırım bir үзенчәлеге бар. Шуның турындагы бүген хәдисләрне алып китербез. Айша анабыз әйтә: "Кәнә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям яштахид фи ашр авахир ма ла яштахиду фи гайрихи." Пәйгамбер саллаллаһу алейхи соңгы 10 көндә ди шуның хәтлек каты тырыша иде, башка вакытта аның хәтлек ди тырышлык күрсәтми иде. Ягъни шушы соңгы 10 көндә Пәйгамбер саллаллаһу шушы ибадәттә, изгелектә бик каты тырышлык куя. Төнге намазлар уку, Коръән, дуа, зикр һәм икенче риваятта да килә. Шулай Айша анабыздан: "Кәнә Нәби саллаллаһу алейхи ва саллям иҙа дахала ашра ахья лейл ва яқаза әһләһу ва жадда ва шадда мизар." Шу соңгы 10 көнгә керү белән төннәрендә уяу була. Ягъни төннәрен йокламыйча гыйбадәттә үткәрә иде. Һәм хәтта ди яхилләрендә ди торгыза иде шушы төннәрен гыйбадәттә үткәрер өчен. Һәм мизар, ягъни изарын инде бәйләп куя, хатыннары янына бармый иде, нишле иде? Гыйбадәттә була. Кая гыйбадәттә? Мәчеттә. Чөнки безнең сөннәт булып тора. Менә Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хәдистә Ибн Умар радиллаһу анһу әйтә: "Кәнә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям яхтакифу ашра авахир мин Рамадан." Соңгы 10 көнендә ди Рамазан аенда инде Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям иктикафта була иде. Иктикаф нәрсә ул? Мәчеттә булу, мәчеттә калу, мәчеттә куну. Ягъни соңгы 10 көнен гаиләсендә калдырып мәчеттә үткәрә. Ни өчен үткәрә? Кеше белән муамәлә кылып, күбрәк Аллаһы Тәгалә белән муамәләдә булырга. Ягъни Аллаһы Тәгаләне күбрәк зикр итәргә, Аллаһы Тәгаләне күбрәк тәсбих, тәхмидләр әйтеп, күбрәк Коръән укырга, күбрәк истигъфар, афу сорарга. Һәм бу инде сөннәт булып тора. Кемнең мөмкинчелеге бар, мәчеткә кереп, шушы 10 көнне мәчеттә үткәрергә гыйбадәттә. Әмма монда бер нәрсәгә игътибар итәргә кирәк. Кайбер кешеләр иктикафка дип мәчеткә керә дә, һәм инде берничә кардәш шундай ук кайчан килмә, я бергә сөйләшеп, көлешеп утыралар, я телефонда утыралар, я тәшит саталар. Бу максат түгел. Бу дөрес гамәл түгел. Ягъни мәчеттә сөйләшеп утыру ул үзе иктикаф түгел. Мәчетнең, иктикафның шушы максаты анда кереп, син киресенчә кешеләр белән аралашып, күбрәк гыйбадәт кылу. Чөнки өйдә каласың икән, анда бит балалар бар, ир бар, хатын бар, ялгыш хатыннарыбыз бар, балаларыбыз бар. Ә мәчеттә булганда син үзең генә Раббың белән каласың. Син бөтен мәшәкатьне онытасың. Әйе, шуңа да менә хәерле, әлхәмдүлилләһ, Аллаһы Тәгалә безгә мөмкинчелек бирә, дөньябызны алып барабыз, эшлибез, кәсеп итәбез, ял итәбез, күңел ачабыз. Менә безгә шушы 10 көнне тырышырга кирәк, эшебездән китеп булса инде, ял сорарга, отпуск алырга, отпускларны киләргә, чөнки әгәр дә иктикафка нинди сәбәп белән керә алмасак та, өйдә булсак та, шушы соңгы 10 көнне ничектер эшләребезне киләп, киметеп, күбрәк тырышырга кирәк, шушы соңгы 10 көнне гыйбадәттә үткәрергә. Коръән укуда, мәсәлән, моңарчы без Коръәнне бик әз укыдык ди. Монда инде тырышлыгыбыз тагын да артырга тиеш. Алайса безнең киресенчә була. Рамазан аенда тырышып китәбез дә без, Коръән да укыйбыз, садака да бирәбез, ифтар да кылабыз. Ә инде соңгы 10 көнгә көч калмый, ялкауланабыз, Коръән да тотып калабыз. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи киресенчә иде, соңгы 10 көндә тырышлыгын тагын да арттыра иде.
Шуңа да без шушы соңгы 10 көнне әзрәк кенә дөнья мәшәкатьләрен киметеп, тырышыйк гыйбадәттә хәерле, Аллаһы Тәгалә риза була торган инде гамәлләрдә үткәрергә. Әле шушы соңгы 10 көннең тагын бик зур үзенчәлеге бар, анда Кадер киче бар. Ансы турында киләсе дәрестә, киләсе хәдистән алып китербез. Субханакалла бихамдик, ва ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.